урман менә анда яшәүчеләр. Монысы шушында үзен хуҗа дип санаучы Владимир Сухов. Ул 7 елдан артык сәламәт яшәү рәвешен пропагандалап, Боровецкий урманында гомер итә. Үзе янына төрле язмышлы хатын-кызларны җәлеп иткән. Янәсе аларга психологик ярдәм күрсәтә. Менә шушындый массаж ясап дәвалыйм ди. Бу Лилия Миңнебаева. Ул 2 ел элек монда килеп йөри башлый. Хәзер бердән-бер улын балалар йортына тапшырып урманга күченергә җыена. Пожалуйста, помогите мне. Монысы Лилияның әнисе. Ул Чаллы урманында булган бу сәер хәлне бөтен илгә фаш итә. Встретила Владимира Сухова она. Это вот сначала у нас соседи заметили, говорили, что-то видим странными людьми ее. Вот поведение у нее не такое какое-то. Она говорит, у вас случайно не в секте. Лилия кебекләр берәү генә түгел. Ни өчен Сухов карамагына хатын-кызлар эләгә? Иратка психологик ярдәм сорап киләләр. Акчаларын бирәләр һәм урманда яшәргә калалар. Монда ниндидер агачсыннар да бар. Кемдер моны гадәти булмаган дини оешма дип тә уйларга мөмкин. Вопрос о том, вообще религиозное ли это сообщество, на сегодня остается открытым. Бу хәлдә чыннан да иң мөһиме Лилия Миңнебаева улының язмышы. Ул опека органнарына улын приютка урнаштырыр өчен гариза белән мөрәҗәгать иткән инде. Это было решение. Малайның әнисе һәм дәү әнисе шулай хәл итә. Опека органнары ходатайство белән чыкты. Без әлегә малайны вакытлыча приютка урнаштырдык. Суд булачак. Иртәгә Чаллы суды яшь хатын-кызны ата-ана хукугыннан мәхрүм итү турындагы эшне карарга тиеш. Владимир Сухов гамәлләрендә җинаять билгеләре табылса, аны җаваплылыкка тартырга мөмкиннәр. Обычно таких у нас случаев не бывает, чтобы... Кагыйдә буларак әни үстергән баласыннан баш тартмый. Әле тугач та булса бер хәл. Мондый хәл булган икән, психологик ярдәм, опека урыннары, ышаныч телефоннары бар бит. Ул шунда мөрәҗәгать итә ала иде. Бала барыбер урманда яши алмый. Если родственники по каким-либо... Әгәр туганнары тәрбиягә ала алмый икән, бу очракта баланы башка кеше тәрбиягә алырга мөмкин. Моны опека органнары хәл итә. Мондый катлаулы хәлләрдә күмәкләп фикер алышу кирәк. В данной ситуации, скорее Бу вакыйгада иң кыен хәлдә калучы кеше кечкенә малай. Әгәр ул дәвани дәватисе белән калса, киләчәктә әнисе белән уртак тел таба алмаячак. Әнисе белән урманга китсә, алга таба аның белән ни буласын әйтеп булмый. Кемгә ышанырга, кемгә ышанмаска? Ышанган очракта ни өчен үз балаңны кире кагарга? Бу вакыйга шулай гыйбрәт булырлык. Чаллы телевидениесе ярдәме белән Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.